Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вәссалату вәссәламу галә расулилләһ. Менә үткән дәрестә без карап киттек. Әни кешенең мәеттән калган малның өчтән берен кайсы очракларда алганын. Беренче шарт, ул мәетнең балалары булмаса, мәетнең балалары ул улы, улының улы, Кызы, улының кызы була. Шуларның берсе булса инде, әни өчтән берен ала алмый. Шулай ук мәетнең ир һәм кыз туганнары күбәү булмаса, димәк, алар ике булса, күп саналалар. Һәм шулай ук әйттек, мәетнең ир һәм кыз туганнарына э, бер туганнары да керә, әтидән булган ир туганнары да, э, кыз туганнары да һәм әнидән булган ир һәм кыз туганнары да керә. Димәк, иң мөһиме, алар икәү булсалар, мәетнең менә шушы ике туганы булса, ул вакытта әни өчтән берен ала алмый. Һәм ике гомәрия мәсьәләсе булмаска тиеш дип аңлаттык. Шулай бит? Әгәр дә менә шушы ике мәсьәләне карадык, ике мәсьәлә булса шушында, ул вакытта әни шулай ук э, малның өчтән берен ала алмый. Өчтән берен ала алмый. Димәк, монда кем гаепле дип әйтик инде? Бу әнинең өчтән берен ала алмау очрагы менә бу мәсьәләдә. Әтисе булуы. Әйе, әтисе булуы, әтисе булу аркасында монда килеп чыга гомәрия мәсьәләсе. Ярар, мин моны хәзер сөртәм. Сезнең рөхсәт белән. Сөртәм хәзер һәм икенче өлешкә күчәбез, иншаллаһ. Хәзер күчәбез инде нәрсәгә? Әнинең балалары дигән Шул ук өчтән берен алучы кешеләр арасында алар әнинең балалары, кабатлап әйтәм, кемнәр алар? Единоутробные братья и сестры, урысча әйткән вакытта алай теге аңлашылырак бәлки төшә торгандыр. Димәк, синең әниең, сине тудырган әниең тапкан синең абый, апаларың, сеңелләрең, энеләрең, ләкин башка никахтан. Менә алар, алар өчтән берен алырга лаеклылар, ләкин шулай ук шартлар бар. Шартлар. Шулай ук өч шарт. Моны инде сөртәбез, моны инде без хәзер уздык, карадык. Икенче әнинең балалары. Беренче шарт. Беренче шарт. Бер аермасы да юк. Иң беренче әнидәге кебек мәетнең балалары аның өчен булмаска тиеш. Мәетнең балаларын тагы бер кат санап тормыйбыз инде, әйме? Улы, улының улы, кызы, улының кызы. Әгәр шушы мәетнең балалары, димәк, үзенең турыдан-туры балалары булса, шуларның берәрсе, әниеңнең балалары өчтән берен ала алмый. Бетте. Өчтән берен ала алмый. Икенче шарт. Так. Әнисенең балалары, ягъни шушы мәетнең әнисеннән булган ир һәм кыз туганнары нишләргә тиеш? Киресенчә монда күбәү булырга тиеш. Теге әнисенең малын бүлгән вакытта нәрсә иде? Анда бит балалар, аның абый, э, ир һәм кыз туганнары күп булмаска тиеш иде, әйме? Әйе, ике, икедән артык булырга тиешле түгел. Ике яки күп, күбрәк булырга тиешле түгел иде. Ә монда әнинең балалары өчтән берен алала, күбәү булсалар гына. Алар ике һәм күбрәк булырга тиешләр аның өчен. Әгәр бер генә булса, бер генә булса, юк, өчтән берен ала алмый. Әнинең балалары, димәк, ир һәм кыз туганнар алар бөтенесе бер тигез бу очракта. Ха, бер мөһим бер әйбер. Коръәндә нәрсә дигән? Ирләргә лиззәкәри мислю хаззил унсәйәйн иратка хатын кызга караганда өлеш ике тапкыр күбрәк тиеш дигән, әйме? Шулаймы, юкмы? Ләкин менә хәзер бу әнинең балалары, мәсәлән, өч брат, өч апа, мәсәлән, әйме, алтау. Хәзер алар күп, алты. Монда ирләр күбрәк алмый. Бөтенесе бер тигез була. Аңлашылдымы? Бу очракта әнинең балаларына килгәндә, ир балалар белән кыз балалар бөтенесе дә тигез алалар, тигез бүленергә тиеш араларында. Аңлашылдымы? Өченче шарт. Менә бу тагы бер кат сорыйм әле, аңлашылды микән, юк микән? Әнинең балалары күбәү булырга тиеш. Әй бит, ансын аңладык. Ике яки икедән күбрәк булырга тиешләр алар. Үзара бүлешер өчен өчтән берен. Тагы бер нәрсә әйттем бит әле мин. Ир белән ир һәм кыз балалар монда бер тигез. Монда ирләрнең, ир балаларның Апаларыннан, сеңелләреннән превосходстволары юк, әниенең балалары булганга күрә. Әнигә генә караганга күрә. Аңлат, аңлатылганмындыр инде, әйе? Аңлатылгандыр. Бусы булды бусы, әлхәмдүлилләһ. Һәм өченчесе мәетнең Ир затыннан, мәетнең ир затыннан асылы булмаска тиеш аның өчен. Асыл. Бу асыл, җәмәгать, Сиңа хәтле килгән ир заты, әтиең һәм әтиеңнең әтисе. Димәк, икенче төрле язырга, язырга була. Мәетнең әтисе һәм әтисенең яки әтисенең әтисе булмаска тиеш. Аның өчен. Болай. Мәетнең әтисе яки Әтисенең әтисе булмаска тиеш. Юк, бабасы дияргә монда бик килешми. Ни өчен? Чөнки әниеңнең әтисе дип уйларга мөмкиннәр. Әниеңнең әтисе түгел бит. Монда әтисе яки әтисенең әтисе булмаска тиеш дияргә кирәк. Мирас гыйлемендә шушылай, онык дип әйтелми. Улының улы дип әйтелә, улының кызы дип әйтелә. Аңлашылдымы? Бер безнеңчә инде ул онык инде ул. Безгә бөтенесе онык бит инде. Ә менә онык дигәч, э, аңларга мөмкиннәр, оныкларга бөтенесенә дә тиеш. Ә анда улыңның, улыңның кызына гына тиеш. Улыңның улына гына, улыңның кызына гына тиеш. Әтисенә әтисен булмаска тиеш. Менә әнинең балалары шушы өч төрле шарт белән әгәр дә шушы өч төрле шартның берсе үтәлмәсә, әнинең балалары өчтән берен ала алмый. Өчтән берен ала алмый. Моны яздыгыз. Хәзер монда безнең әзрәк аста урын бар. Мисаллар китереп узыйкмы? Мәсәлән, мәетнең балалары булмаска тиеш. Димәк, монда хәзер язабыз бер туган. Юк, бер туган түгел. Бала гади генә абый дип язабыз. Әниеңнән булган абый. Әниеңнән булган абый. Аңларга кирәк. Әниеңнән булган абый. Хәзер апасы һәм абзыйсы. Кем ул абзыйсы? Дядя. Дядя по отцу. Шуны онытмаска кирәк. Хәзер менә бу мәсьәләне баягы кебек сызып, матур гына иттереп, карыйбыз болай мәсьәләне чишеп. Шул эләгә. Әйе, монда ха карыйбыз. Монда инде абыйсы, апасы дигәндә әнине әйтәбез. Әни. Әни. Әнигә карый торган апасы, әнигә карый торган абыйсы. Юк, Гомәрия түгел бу. Гомәрияне калдырдык без. Монда э, монда бит Гомәриядә бит әтисе дә, әнисе дә бар. Монда әтисе дә, әнисе дә юк. Э, бу абыйсы әни. Ник әни дип яздым? Әнидән булган абыйсы, әнидән генә булган абыйсы, әнидән генә булган апасы. Бусы инде абысысы мәетнең. Дядя по отцу. Менә бу хәзер карагыз. Монда әнинең балаларын өйрәнәбез. Абыйсы бар, апасы бар. Болар хәзер ни нишләйин? Күпме тиеш боларга? Өчтән бере. Болар икесенә дә өчтән бере, чөнки алар күбәү. Күп бит инде. Ник күп? Ике, чөнки. Менә монда куябыз инде. Ягъни өчтән берен алалар. Өчтән берен алгач, ничә өлеш калды? Ике калды. Ике өлеш калды бит инде. Шулай бит. Ике өлеш абзыйсына кала. Монда. Монда язабыз инде аны. Калганын ала ул. Ул мугассиб. Без аны узган идек бит исемнәрне мугассиб. Мугассиб, ягъни калганын алучы. Бу очракта, бу очракта хәзер аларга була бер өлеш абыйсы белән апасына. Ә абзыйсы ала ике өлешне. Монда бу мәсьәләне чишкән вакытта инде карыйбыз, өчтән чыгып мәсьәләне чишәбез. Өчтән берен алалар. Әнисеннән булган абыйсы белән апасы, чөнки алар күбәү, күбәү. Бер генә булсалар, бер генә булса, өчтән берен алмаслар иде. Моны дәвам итәргә була. Абыйсы, ике абыйсы, ике апасы, анда биш апасы, аерма юк. Һәм һәм менә болар, һәм менә болар хәзер алганнан соң калганын абзыйсын абзыйсы ала ике өлешне. Һәм шуның белән мәсьәлә шушылай иттереп тәмамлана. Ә абыйсы да апасы тигез бүләме соң? Бер... Әйе, әйе, ике, бер өлешне тигез бүләләр, әйе. Әйе, тигез бүләләр. Аңлашылды, әйме? Менә әгәр болай чишеп карыйк хәзер. Әтисе Өч. Өч абыйсы. Әнидән. Мәсьәлә бетте менә. Мәсьәлә шулай гына. Мәет кеше үлде, әтисе калган һәм өч абыйсы әнидән. Өч абыйсы На өчтән бере тияме, юкмы? Юк. Бөтен малны, бөтен малны әтисе ала. Бетте. Бөтен малны әтисе ала. Чөнки ул иң көчле әйбер варис монда, чөнки мәетнең балалары да юк. Балалары да юк. Менә монда карагыз, мәетнең ир затыннан асылы булмаска тиеш. Ягъни мәетнең әтисе яки әтисенең әтисе булмаска тиеш. Монда әтисе бар. Ә әнисен, әннән булган өч абызы, абыйсы бар, яки разница юк, апасы бар. Боларга бер нәрсә дә булмый ул очракта, әтисе ала бөтен малны. Менә бу шушылай чишелә бу мәсьәлә. Әгәр дә инде сораулар булса, язып, комментарийларда язып сорагыз, иншалла, җавап бирербез. Менә бу шушындый э, тема булды булса. Димәк, тагы бер кат кыска гына кабатлап узабыз. Әнинең балалары өчтән берен алала өч төрле шарт белән. Аның өчен мәетнең үзенең балалары булмаска тиеш. Улы, улының улы, кызы, улының кызы булмаска тиеш. Әнисенең, әнисенең балалары күбәү булырга тиеш. Мирас алыр өчен бер генә абый яки бер генә апа булырга тиешле түгел. Алар күп булырга тиеш. Бер генә булса, бүтән доля була. Өченче, мәетнең кыскача гына аңлашылырлык иттереп, мәетнең әтисе яки әтисенең әтисе булмаска тиеш аның өчен, чөнки әгәр булды икән, әтисе яки әтисе үлгән булса, бабасы исән булса, әтисенең әтисе бөтен малны үзенә ала. Бу очракта. Менә шул бүгенге дәрестә. Субханакаллаһумма ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля ант настагъфирука ва натубу илейк.